Яңа туган көнебез хәерле булсын. 6 апрель иртәсенә әзерләнгән Татарстан яңалыклары чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибраһимова, без турыдан-тур эфирдә эшлибез бүгенге чыгарылышта. Волонтерлар Казанда гуманитар ярдәм җыюны дәвам итә. Капчыкны үзебез тегәбез. Буа районының Исәк авылында капчык тегү цехы ачылды. Республикада традицион санитар чистарту 2 айлыгы башланды. Аның үзенчәлекләре нинди? Якутияда Татарстан көннәре. Казанда Татарстан Республикасы вәкилләренең Якутия АССР төзелүгә 100 ел тулу уңаеннан бәйрәм чараларында катнашу мәсьәләләре буенча фикер алышты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казанда Саха Якутия Республикасы хөкүмәте рәисе Андрей Тарасенко белән очрашты. Ул Татарстанга эш визиты белән килде. Уртак проектлар турында фикер алыштылар. Татарстан президенты уртак чаралар уздыру төбәк ара элемтәләрне үстерүгә яңа импульс бирә дигән шаныш белдерде. Рөстәм Миңнеханов халыкара проектларны гамәлгә ашыру турында ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясенең җаваплы секретаре Григорий Орджоникидзе белән сөйләште. Татарстан президенты җаваплы секретарьга республика алдындагы казанышлары өчен дәүләт бүләген тапшырды. Башка темаларга күчәбез. Мәктәп укучылары басма матбугат җитештерүнең эш барышы белән танышты. Казан шәһәренең 187-нче лицей укучылары өчен Идел пресс матбугат йорты һәм Татар китап нәшриятына экскурсия оештырылды. Укучылар газета, журналлар, каты һәм йомшак тышлы китаплар җитештерү процессы белән танышты. Югары тизлектә эшләүче бастыру машиналары эшчәнлеген күрде. Татарстанда балалар өчен чыгарыла торган журналларның баш мөхәррирләре белән очрашты. Татмедиа агентлыгы Идел пресс белән берлектә полиграфия юнәлешендә World Skills хәрәкәте белән актив хезмәттәшлек итә. Биредә белем алган яшьләр төрле регионара, Россия һәм хәтта халыкара чемпионатларда катнашып, җиңү яуларга өлгергән. Мәктәп укучылары белән булган хезмәттәшлек озак көттермәс, киләчәктә чемпионнар булырлык алмаш буында тәрбияләнер. Балаларның мәктәпләрендә үзләренең кичкенә типографиялары бар. Шуңа күрә аларның уку вакытында да ниндидер өйрәнү, ниндидер китап бастыру һөнәрен өйрәнүгә бәйле кызыксынуларга ихтыяҗ бар. Бала кешенең сораулары, яшьләрнең сораулары, алар хәтта миңа да кызык булып китте, чөнки аларның фикерләве дә башкача, аларның фикерләве яңача. Безгә менә шундый яңа фикерләүче балалар, алар безгә бик кирәк. Сез Татарстан яңалыклары чыгарылышын карыйсыз. Тапшыруны дәвам иттерәбез. Әле кырда кар эреп бетмәсә дә, язгы кыр эшләренә дә күп калмый. Баулы районы игенчеләре кырга чыгарга әзер. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре техниканың әзерлеген тикшерә. Малларны кышлатуда тәмамланып килә. Авыл хезмәтчәннәре эшенә көнбатыш санкцияләре ничек ягынты ясады, чәчүне нәтиҗәле башкарып чыгу өчен мөмкинлекләр җитәрлекме? Баулыдан махсус репортаж. Березовский Зорье хуҗалыгында 1000 баш мәгәзе эретерлек асрала. Шуларның 220-се савым сыерлары. Һәр кайсы көнгә 14 килограммнан артык сөт бирә. Җәен сусыл азык булганда, уртача савым 20 килограммнан артып китә. Сөтне баулыга тапшыралар. Молоко даем баулый. Сөтне үзебезнең баулудан башка җиргә илтмибез, үзебездә кала. Районда эшкәрткәч, ул безнең барыбызга да файда табыш китерә. Владимир Шевелевның улы хатыны да хуҗалыкта эшли. Маллар асраудан тыш, игенчелек белән дә шөгыльләнәләр. 3000 гектардан артык серлек җир бар. Арыш, будай, арпа, көнбагыш игәләр. Хәзер ырлыкларны Казанга эшкәртүгә озаталар. Бу яңа киң класслы техника. Тырманың киңлеге 18 метр. Аны зур тракторга тагып, кырга чыгаралар. Көнбатыш станцияләре хуҗалык эшенә берничә йогынты ясамаган. Техника своя. Техника үзебезнеке, Россиядә, Татарстанда эшләп чыгарылган. Чит ил техникасын, җиһазларны сатып алмыйбыз. Алар бик кыйммәт тора. Техника шәшүгә тулысынча әзер. Хәзер баулы хуҗалыклары җитәкчеләре ашалма койгырталар. Мул уңышлы нигезе 1 гектар кимендә 70 берәмлек тәэсир итүче матдә кертү. Язгы шәшүлеккә безнең 100%-ка якын техника әзер. Безнең минераль ашлама 30 килограмм
действующем веществе жиналдық, тағын 40 килограмм жинасы бар. Яғылық материалдар бойынша 30%-ға яқын тоже язғы шешу башланырға, онсында проблемалар болмас деп ойлап тұрабыз. Дөләтібіз жағынан да ярдәмнәр бик көп, льготный топливо да бирәләр, льготный кредитование да бар. Бу санкциялар безгә начар влияйтер дип уйламыйбыз. Баулы игенчеләре җирнең тырмалауга һәм шәшүгә әзер булуын көтәләр. Кыр эшләрен уңышлы башкарып чыгу өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы районы. Буа районының Исәк авылында елдан-ел камилләшә. Балалар өчен ял паркы төзелде, кышчылык фермасы аякка басты дисәк тә була. Күптән түгел капчык тегү цехы да ачылды. Шәһәрләшеп килүче авылдан Мөршидә Җиһан репортажы. Капчыклар тегү цехында менә шушындай тегү машиналары куелган, аларның саны 5. Моннан башка тагын 2 төрле җиһаз бар. Иң кыйммәтлесе әллә ничә төрдә тегү өчен махсуслаштырылган оверлоклы машина. Шулай ук эритеп кисүче җайланма да җитештерүчәнлекне арттыруда зур ярдәмче. Ләкин цехта төп көч тимер машиналарга җан өрүче хезмәт коллективы. Безнең хәзерге вакытта 11 кеше эшлибез. 3 оператор җегетебез бар, 6 кызыбыз, мин һәм техперсонал 11 эшлибез. Бүгенге көндә без 2 төрле контейнер дибез инде, бик-бик. Икенче төрле әйткәндә капчыклар җитештерәбез. Алар удобрение, керамзит эшенәндә. Моннан тыш шикәр комы, хәтта елгадан чыгарылган ком өчен дә капчык кирәк. Һөнәри термин белән әйтсәк, мондый төр капчыклар контейнер дип атала. Гади һәм уңайлы контейнерларга ихтияҗ барын инвестор эшкә керешкәнче үк өйрәнгән. Мондый кичкенә генә цех белән авылны күтәреп булмаганын беләм, әмма birinci adım әһәмиятле. Әкренләп bu эшне дә арттырабыз һәм бүтән төрле безнең планнарда бар, бүтән төрле җитештерү цехларын ачырга дигән. Шуңа күрә хәерле сәгатьтә эш башланды, Алла бирсә җиңеп чыгабыз. Кичкенә генә булса да төшкенә дигәндәй капчык тегү өчен шулай ук хезмәткәрләргә ял вакытына бүленергә дә шартлар тудырылган. Биредә мәсәлән шәйләп алу бүлмәсе. Шәһәр белән авыл арасындагы аерма көннән-көн кими бара дип әйтер заманаларда җитте. Бигрәк тә авыл яшәсен өчен янып йөрүчеләр булган хуҗалыкларда. Исәк авылының төп таянычы Ирек Закиров. Максатыма беренче адымны гына ясадым әле. Минем максатым Исәк авылында мәктәпне яңадан ачу. Монда яшь гаиләләр булып, балалар дөньяга килеп, мәктәпне хәтта башлангыч мәктәпне ачсак, минем максатым тормышка ашкан дип санар идем мин. Мәктәп дигәннән әлеге цех элеккеге мәктәп бинасы Ирек Закиров искесендә укыса да, яңа бинада кадерле. Гомер буе балалар укыткан әтисе Мөнир, әнисе Рауза хатирәсе дә саклана биредә. Максатка ирешүгә беренче адымнар ясалган. Димәк, гасырдан артык тарихы булган мәктәпне яңадан ачуга да өметләр зурдан. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Буа районыннан. Хәзер бакчачылар өчен файдалы мәгълүмат. Быел Казанда автобуслар бакчачылык ширкәтләренә гадәттәгедән иртәрәк йөри башлый. Апрель урталарына пассажирлар йөртү графикка кертелә. Хәзер башкалада 6 маршрут билгеләнгән. Барлыгы 12 автобус йөрер дип көтелә. Казан волонтерлары Украинадан эвакуацияләнүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыюны дәвам итә. Беренче чиратта җылы өс һәм аяк киемнәре кирәк. Ярдәм итү мөмкинлеге турында тулырак киләсе язмада. Люди приехали из Мариуполя абсолютно без ничего. Есть даже те, кто без верхней одежды совсем и в тапочках. Татарстанга килүчеләрнең күбесенең үзләре белән документларыннан башка әйберләре юк диярлек. Волонтерлар аларга беренче чиратта кирәкле әйберләр җыя. Люди обеспечиваются всем необходимым. Также с ПВРов мне поступают списки уже. Кешеләр иң кирәкле әйберләр белән тәэмин ителә. Кемгәдер дарулар, күзлек кирәк дигән исемлекләр килә. Буларның барысын да сатып алабыз. Тиз арада мохтаҗларга өләшәбез. Бу пунктта бер генә буш киштә дә юк. Хезмәткәрләр башта әйберләрне төрләргә аера. Алар чиста, яхшы хәлдә булырга тиеш. Миңа кичә кешеләрнең әйбер алып килүләре бик ошады. Оек башлар, кием салымның үлчәмнәре, балаларга яки өлкәннәргә билгеләнгән икәнлеге язылган. Бик күп әйберләр китерделәр. Вакытлыча урнаштыру пунктларына йөзләгән тартма җыелган.
Эвакуацияланган кешеләр беренче чиратта җылы әйберләргә мохтаҗ. Өлкәннәр, балалар өчен курткалар, сезонлы аяк киемнәре, спорт костюмнары кирәк. Волонтерлар элемтә чаралары белән дә ярдәм итүләрен сорыйлар. Люди выбирались под обстрелами, многие потеряли связь с самыми близкими. Кешеләр атыштан качып котылганнар, якыннары белән элемтәне югалтканнар. Күпләрнең кәрәзле телефоннары да юк. Иске кирәкмәгән телефоннарны җыю пунктына алып килегез. Алар хәзер бик кирәк. Эвакуацияланган кайбер кешеләрнең этләре, мәчеләре берничә көн ач торган. Алар да азык-төлеккә башка кирәк яракка мохтаҗ. Әйберләрне җыю пунктының адресы: 2-нче Көньяк-Көнбатыш урамы, 30-нчы йорт. Волонтерлык оешмасының элемтә номерлары экранда күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бүген зур концертлар залында «Шәшәк ат туган җирем» дип аталган хәйрия чарасы оештырыла. Концертта Татарстан Республикасының халык артисты Анна Галишәмбәров җитәкчелегендәге София Габайдуллина исемендәге музыка үзәге оркестры чыгыш ясый. Шулай ук Татарстан Республикасының халык артисты Миләүшә Тәминдарова җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры да катнаша. Хәйрия концертыннан җыелган акчалар Донецк һәм Луганск халык республикасына ярдәм итүгә тотыла. Татар эстрадасы сәхнәсендә көннән-көн яңа исемнәр барлыкка килә. Кайберләре тиз арада танылу ала. Моңа аеруча республика күләм үткәрелгән дәрәҗәле конкурсларда тәэсир итә. Алмаз Хөсәенов 1 юлы 2, Рәшит Вахапов һәм Әлфия Авзалова исемендәге конкурсларның гран-при иясе булды. Шушы көннәрдә ул яңа форматта үткәрелә торган фатирчылар концертын уздырды. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Артистларның үзләре эчендә тамашачыларга да яңаша аулак өйләр гадәткә кергән чара түгел. Шулай да соңгы араларда популярлашып китте. Җырчыга үзен сынап карау, шулай ук яңа буын аудиториясе белән аралашу өчен бер форсат. Бик шатмын. Концерт квартирник эшләгәнем өчен, чөнки бу бит инде центр Әлфия Авзалова үзәге. Мин аның репертуарыннан күп җырлар үземә программага керттем инде. Һәм без Зөлфия ханым белән программаны әзрәк сценарий дигән булыйм яздык инде. Күп җырлар Әлфия апа репертуарыннан керттем. Концерт театр кебек күңел ачу чараларының даими тамашачысы Миләүшә Гыйләҗева Закированың да фатирчылар очрашуына беренче генә килүе. Үзем өчен ачыш ясадым ди Миләүшә. Мәйтәм, бу ниндидер бик кызыклы чарага охшаган ахрысы, бик җылы булырга тиештер инде. Инде менә шундый гаилә кебек җыелганнар, битенде капма-каршы сөйләшеп тә була, битенде андый очрак еш булмый, бит концертта гадәттә битенде артист әллә кай еракта, тамашачы еракта, әмма ниндидер алар арасында килтәләр кебек. Амында артист та тамашачыны якынрак күргәч үзе дә дәртләнеп китә, ничектер. Һәм тамашачы да әлбәттә менә шул якын күреп, үзе җырлап, биеп тә хәтта менә минем бу хыялым иде, гел концертта мәйтәм, гел интегәдрин, бие булмайды, мәйтәм, гел утырып кына торабыз. Монда мәйтәм, шундый уңайлы бөтен сөйләп, һәр яктан да карасаң, ничек уңайлы, ничек яхшы. Керү ирекле булу сәбәпле кайчак мондый төр концертларга татар эстрадасын тыңламаган, әмма кызыксынган тамашачылар да килә. Бу исә үзәктә узган фатирчылар очрашуы аша яшьләр Әлфия Авзалова исеме иҗаты белән таныша дигән сүз. Для меня это что-то новое было, я не знала, что это такое. На концерте Әлфия Авзалова я тоже не была. Моңа кадәр фатирчылар концерт очрашуында катнашканым юк иде. Әлфия Авзалова концертларында күрмәдем. Монда килгәч белдем. Алмасның җырлавы бик ошады, репертуары бай. Билетны Пушкин картасы белән алдым. Дус кызларым да килде. Әлфия Авзалова үзәгендә фатирчылар еш очраша. Шул рәвешчә яшь җырчыларга тамашачылары белән якыннан аралашырга мөмкинлек бирәбез. Һәм әлбәттә инде Әлфия Авзалова башкарган җырлар онытылмый, гел яңгырап тора дип оештыручы. Мин теләгәнчә булып чыкты. Әнигә дә бик ошар иде дип ышанам. Нишләп дисәм, беләсезме, Алмасның репертуарында 6 җырлады әнинең репертуарыннан. Бик матур чыкты, халыкка бик ошады. Бәләкәй генә булса да безнең үзәгебез 30 кеше
30-дан артык булды кеше бүген. Теге Пушкин карта буенча билетлар сатып килгәннәр кешеләр. Шуның өчен рәхмәтләрем әйтәсем килә. Институттан студентлар килгәннәр. Шундый мин бик беләсезме, шатландым, валлахи дип әйтәм. Һаман да дәртләнеп теге, һаман да үземне тынычландыра алмыйм, беләсезме. Шундый ук хисләр Алмаз Хөсәенов белән очрашуга килгән тамашачыларны да биләп алды һәм күмәк җырга әверелде. Мөршидә Җиһан Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Парк һәм скверларны яңарту өчен быелдан ук тавыш бирергә мөмкин. Республика халкы 15 апрельдән иң беренче чиратта төзекләндерүне кайдан башларга икәнен хәл итүдә катнаша ала. Министрлар кабинетында шул уңайдан брифинг узды. Халык фикерен белү, кайсы парк, сквер, йорт яны мәйданчыкларын тәртипкә китерү өстенлекле булачагын ачыкларга булыша. Барлыгы 204 объектны һәм безнең ишегалды программасы буенча 200 территорияны төзекләндерергә кирәк. Тавыш бирү 30 майга кадәр дәвам итә. Брифингта шулай ук Кырлай паркын күчерү һәм Манзара паркы белән бәйле мәсьәләләрдә кузгатылды. Ә хәзер кичектергесез хәл ителергә тиешле мәсьәләләр турындагы хәбәрләргә күчәбез. Язгы ташу вакытында Башкалада Казан суга торбадан гаҗәеп төстәге сыйыклык аккан. Бу турыда социаль челтәрләрдә видео барлыкка килде. Бу табигатькә битараф булмаучыларны борчуга салды, ә экологлар әлеге сыйыклыкның составын ачыклау белән кызыксынды. Кемгәдер бу көлке булып тоелырга мөмкин, ә чынлыкта хавага салырлык очрак. Казан үзәгендә шәһәрнең төп су чыганагына пычрак сыйыклык ага. Видео социаль челтәрләрдә барлыкка килде. Экологлар тикшерүгә чыкты. Турбадан су агу тукталды. Инспекторлар анализ алырга өлгермәде. Данный участок у нас является участком федерального объекта. Әлеге участок федераль әһәмияттәге участок булып тора. Ягъни бу Куйбышев су саклагычы. Ул Росприроднадзор карамагында. Бу яңгыр сулары ага торган канализация турбасы булырга мөмкин. Ачыклау өчен тышкы төзекләндерү комитетына запрос җибәрәбез. Белгечләр пычрак су чыганагын эзләгән арада бу урыннан узып баручылар аңа игътибар да итми. Бу хәлгә күнеккәннәр инде. Подлужный урамында яңгыр яуганда яки ташу вакытында мондай хәлләр гел кабатланып тора диләр. Здесь, когда вода набирается очень много, и она туда стекает, там же есть этот специальный слив. Мондай күренешләр хәзер айрым контрольдә. Республикада санитар-экологик 2 айлык барышында кыштан соң территорияләрне тәртипкә китерәләр. Елгаларга пычрак су агу очракларын яки законсыз чөплекләрне күрсәгез, экология министрлыгына шалтыратыгыз яки интернет чыганаклары аша хәбәр итегез. Табигатьне саклау барыбызның да уртак эше. Айзля Батырханова, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Кар эри башлауга Казан шәһәре яны бистәләренең тагын бер проблемасы өскә калкып чыкты. Әйтик, Киек бистәсендә законсыз чүплек урыны зур полигонны хәтерләтә дип борчыла җирле халык. Ә коммуналь хезмәт күрсәтүчеләрнең җавабы нинди? Бесхозность, безответственность и вообще это я не знаю как назвать самыми последними словами. Бу чүпчәр Киек бистәсенең Светлый торак комплексына керү юлында. Җирле халык өчен бу гадәти күренешкә әйләнеп бара. Если сторонний человек подойдет, это ему покажется кошмаром. А мне... Я привык. Берничә метр узгач калдыклар ташлана торган тагын бер полигон күренә. Күз алдыбызда берәү контейнер янына да барып җитмичә, юл өстенә пенопласт ташлап калдырды. Это свинство. У нас такая же история вот там вот на улице была. Просто выбрасывают мусор прямо к забору дома. Здесь просто воспитание людей уже. Чүпчәр контейнерлары буш диярлек. Вывоз такого с данной площадки нами осуществляется ежедневно. Әлеге мәйданчыктан без көн сайын график дигезендә чүпне чыгарабыз. Соңгы тапкыр 4 апрельдә чыгардык. Без хәлне авыл җирлеге җитәкчелеге белән бергә яхшыртырга тырышабыз. Якын көннәрдә бу санкцияләнмәгән чүплекне җыштырабыз. Соңгы тапкыр бу мәйдандагы чүпне февраль айында җыштырганнар. Чүпчарны барлык яшәүчеләр дә махсус контейнерларга ташламаган очракта биредә тиз арада чүптән арына алырлар микән? Алия Галиуллина, И. Кислицына, Рина Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
Республикада санитар чистарту 2 айлығы башланды. Өмәләрдә халыкның активлыгын күтәрү, акцияләрне нәтиҗәле оештыру өчен алдан әзерлек чаралары күрелде. Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы һәм әйләнә-тирә мөхитне саклауның актуаль мәсьәләләренә багышланды. Республика экология һәм табигый ресурслар министрлыгының үзәк территориаль идарәсе җитәкчесе Радик Нәҗметдинов белән өлкән белгеч Нәргизә Галимова санитар 2 айлыкның үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Тыңлаучыларның табигатьне саклауга кагылышлы сорауларына җавап бирделәр. Радик Нәҗметдинов безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Радик Әнвәрович, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртә. Быелгы санитар чистарту 2 айлыгының үзенчәлекләре нәрсәдә? Ул республикабызны экологик чистарту кирәкмәгән чүп-чардан арыну чаралары булып башкарыла. Шул әйтәсе килә, аннан соң безнең инде министерство уздыра 2 весна 2022 була инде быел әйме. Теге халыкны, балаларны, мәктәп балаларын, балалар бакчаларын кызыксындыру чарасы нигезендә 2 номинациядә уздырыла 2 весна 22. Анда безнең инде катнашалар. Балалар бакчасы, мәктәпләр, предприятие организациялар, семьялар, ишегаллары һәм башка организациялар. Бу инде аның өчен беренче, икенче, өченче урында номинациялар алдын урын алганнарга бүләкләү чаралары каралган. Законсыз кор, чүп ташлаучы оешма предприятиеләргә карата нинди чаралар күрелә? Казан шәһәрендә 6 цех эшләп килә, кар җибетү цехы. Бу теге һава торышын күздә тотып, аерым өстәмә урыннарда карыйбыз. Менә быел әйтәсем килә, Казан шәһәрендә 23 өстәмә урын бирелде. Урамнан ташылган кар туп-туры инде ул снегоплавильный, теге кар җибетү урыннарына тапшырыла. Ансыннан нәрсәгә дип әйтсәгез, анда бит инде төрле химикатлар, песчано-соляный смесьләр инде сибелгән була. Ул табигатька бик зыянлы. Шунлыктан алар плавильный цехларга, эритү цехларында тапшырылып, анда җибетелеп, водоканалның очистной сооруженияларына агызыла. Казан буенча инде, мәсәлән, без 25 административ протокол төзедек. Тәртип бозучыларга каршы. Анда инде физик командислар да бар, юрлица дип әйтәбез инде, должностной ниләрдә организациялар, предприятиеләр да бар инде. Управляющий компаниялар да бар. Уникаль су объектларын саклау Идел елгасын чистарту федераль программасы ничек үтәлә? Атар бистәсендә урнашкан Иловый поля диләр инде, шуна федераль үзәктән аңа моны бюджетта 3,13 миллиард сум акча каралган. Шуның 81% федераль үзәктән бүленеп биреләчәк, 19% инде республика бюджетыннан башкарылачак. Хәзер көндә бу монда эшләр башланды. Бу бик җаваплы эш. Күз алдына китерү өчен әйтәсе килә, аның периметры гына 6 километр тәшкил итә. Мәйданы инде 100 гектарга якын. Лайшаны Державина авылында су саклагычны, аннан соң Миша буенда ярларны ныгыту процессы бара. Аннан әйтеп киләчә, Мамадыш районының Ныкрат елгасы буен ярларын ныгыту каралган. Бу эшләргә инде быел 22 елда да бу эшләр чикләнеп узмаячак. Радик Әнвәрович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Республика экология һәм табигый ресурслар министрлыгының үзәк территориаль идарәсе җитәкчесе Радик Нәҗметдинов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.